Biz de indi başta uylagan edik, indi şaytkan edik, belki bizning konsertimiz dege jırlar ortak koytam yaşligime deyip indi nasıl isim belgeli falan. Классический. Klassik. Bu ayrılıp turası kile. Şu an buraya teleportasiya. Barsın da sırav tuayın teleportasiyanın nerse ikanin. Kişinin hıyalı bitinde evin. Bir urundan ikinci urunga koşurgen bir dolu sekund içinde koşu degan söz. Birinci tapır Totar sahnasında teleportasiya seansını ötkärәбез һәм шушында отырган тамашачы алар да шу сеанста катнаша. Концерт ул дуэтный концерт. Мында инде Салаватның җырлары да, минем җырлар да, дуэт җырлар да бар. Аны инде әлбәттә дуэтлар концертына кертеп була. Ну, монда теге гаилә мөнәсәбәте турында гына түгел, монда безнең бик ничек диләр инде? Фантастика белән бәйле. Фантастика белән бәйле. Үзебезнең теге иҗатны күрсәтә түгел, без менә шу шоу программа, без үзебезнең менә бу программабызны күрсәтәсебез килә. Бу мондый гади гына концерт программасы түгел, бу безнең шоу программа. Татар эстрадасына ниндидер яңалык кертәсе килә, ничектер концертларның классик варианты гына түгел, ә менә шундый вариантта булырга мөмкин дип әйтәсебез килә инде. Юк, конкуренцияга да яхшы яктан карарга кирәк. Әйе. Чөнки менә бренди безнең иҗатташ дусларыбызның бренди иҗат җимеше чыкса инде матур иттереп әйбет. Димәк, безгә дә селкенергә кирәк. Мин ничектер Минниханов дип моның белән бу фамилия белән кулланыйм. Хәтта безнең афишабызны карасагыз, без анда үзебезнең фамилиябызны кертмәдек. Салават һәм Гүзәлем фамилиясыз. Кайсы Салават икәне булай да инде аңлашыла. Бездә ике Салават бар Татар эстрадасында, бүтән Салаватлар покага юк.